аягына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге сәфәребезне самолетта очудан башласак та, мин сезне бик тиздән үзем белән күкләрдән җиргә төшәргә һәм игътибарыгызны кабаттан биекләргә юнәлтергә чакырам. Чөнки алда сезне, тамашачы дуслар, якты һәм нурлы, чын йолдыз белән очрашу көтә. Stasera Nina mia io son montato, te lo dirò. Ora dove dispetto con ingrato, più far non più. Ora accende il fuoco ma si fuggi, ti lascia star. 1993 ел Франция. Сан-Рафаэль шәһәренең зур экранында талантлы милләттәшебез, Рәсәйнең һәм Татарстанның халык артисты Ринат Ибрагимов продюсер буларак төшергән дөньякүләм кинофестивальләрдә катнашкан «Итальян контракты» фильмы күрсәтелә. Төп рольдә ул үзе, кыю һәм итәгатьле, горур һәм мөлаем, кыяфәт сыны һәм Ходай биргән сихри тавышы ярдәмендә бар дөнья кызларының башларын әйләндерергә сәләтле, уңган һәм булдыклы татар егете. Меня зовут Ренат. Ну а по-вашему, сеньор Ренату. Приехал я из России, из Татарстана. Весь город в моих афишах. Ой, балам, ой, балам, ой, делinin xamaşı. Ой, балам, ой, балам, ой, delinin xamaşı. Bigrek matura işetele, sana duaşılar tavışı. Бу көнне Ринат артист буларак Франция кинотеатрына зур экранда үзен күрергә түгел, ә залдан чит ил тамашачысы ничек итеп бу кинофильмны кабул иткәнлеген күзәтергә килгән була һәм таң кала. Гадәттә тамашачыларның артистка карата булган рәхмәте, аның чыгышын шатып хуплавы, залда утырышларның кул чабуы, алкышлары аркылы артистлар үзләре сәхнәдә чыгыш ясаганнан соң белдерелә. Ә менә «Итальян контракты» фильмын караган Франция халкы, кинозалдагы тамашачы артистның үзен сәхнәдә күреп түгел, ә аны экранда күзаллап алкышлый. Шунсы истәлекле. Фильмда күрсәтелгән экранда яңгыраган һәрбер җырны алкышлап, кайчагында хәтта басып, заг итеп кул чабып кабул итәләр франциялеләр. Экранда күрсәткәнгә кул чабуга һич кенә дә яләшмәгән Ринат Ибрагимов башта аптырап кала. Ә соңрак тамашачының фильмга карашын, экрандагы артистка алкышларны, үзенә карата булган игътибар һәм игътибарны күреп, чын күңелдән шатлана ул. Илһамланып, канатланып кайта Ринат туган якларына бу сәфәрдән. А этот ваш, как его, Татарстан, там что, какие песни поют? Хорошие песни. Ну, если хороший, давай что-нибудь спой. Только сначала скажи, про что петь будешь, чтоб я знал, о чем думать должен. Давай, давай, споешь мне? Ну, есть одна песня, называется «Лесная девушка». Во.
Бүген Ринат Ибрагимов Рәсәйнең һәм Татарстанның халык артисты гына түгел, элекеге СССР җирлегендә барлыкка килгән, аерым дәүләтләр буларак яшәп килүче тагы 4 илнең халык артисты да ул. Опера белән эстрадны үз иткән, завыклы тамашачының инде күптән күңелен яулаган талант иясе, сихри сәхнәдә дә, тормышта да күпләрне мөкиббән калдырган талантлы кеше, җырчы һәм музыкант ул. Моңа өстәп, әле аның күңеленә бик тә якын булган Татарстан Республикасының дәрәҗәле Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына инде 1979 елда ук лаеклы дип табылган иҗади шәхес Ринат Ибрагимов. Син күңелең бар күмелгән кулларың. Кино төшерү, экраннарда фильмдагы төп рольләрне башкаручы буларак балкып тору Ринат Ибрагимовның тормыш карабы йөзгән диңгезендә нибары бер дулкыны, матур мизгеле дияр идем мин. Аны дөньяга чын-чынлап танытканы, ул Худайдан килгән кабатланмас тавышы, матур җырлары. Украинаның Львов шәһәрендә милләттәшләреннән еракта дөньяга килеп, 5 яшендә әти-әниләре белән Казанга күченеп килгән Ринатның мәктәптә беренче башкарган җырлары русча һәм украин телендә була билгеле. Татарчаны белми әле ул чакларда. Менә тора-бара талантлы егет Ринат тамашачыларга гөрләтеп, үзебезчә, саф татарча җырлау осталыгында күрсәтә ала. Сактабыз төрле җирләрдә, без яшибез совет илендә, сөйләшәбез төрле телләрдә, аңлашабыз дуслык телендә. Репертуарда гомумән татарча җырлар күпме? Бер 3-4 мен дискә чыгардым татар телендә. Бер 20 дискада керә, вот 4 булгач, значит 80 шулай инде. Иң мөһиме тормышта үз-үзеңне аңлап табу һәм бәхетле, эчке дөньяңны канәгатьләндерә белеп яшәеш тәэмин итү. Шуңарга омтылырга кирәк дип саный. Инде саллы гына тормыш тәҗрибәсе туплаган, соңгы елларда фәлсәфи уйлануларга тартылган, бүгенге көнгә ислам динен үзенең алыштыргысыз юлдашчысы итеп сайлаган Ринат Ибрагимов. Һәм безне бер урында тукталып калмаска, таптанып тормаска өнди. Әлеге теләген ул тирән мәгънәле моннан берничә ел элек яңгыраткан фикре аркылы җиткерә. Һәммәбезгә җанны камилләштерү зарури. Бу исә шул ук вакытта дөнья белән чын-чынлап танышу, тирә-юньне яхшылап өйрәнү дигәнне аңлата ди ул. Бу аның ичке кичерешләре, тирәнтен уйланулар нәтиҗәсендә барлыкка килгән тормышка үзенчәлекле бер карашы әлбәттә. Менә тамашачы өчен нинди генә булмасын аның уй кичерешләре, ул гырур кыяфәтле, үз-үзен тотышы, тормышка карашы һәм оптимистик фикерләү рәвеше аркылы кабул ителүче һәр вакыт яшь, шибәр, мәхәббәтле һәм талантлы татар егете. Моңа өстәп күп санлы тамашачы күңелендә Ринат Ибрагимов якты һәм нурлы, һәммәбезнең күңелләрен җилкендереп, йөрәкләрен тибрәндергән, дәртләндергән мәхәббәт җырчысы булып кала бирә. Син бит инде күп кызларның күңелләрен яулаган, нинди сире бар, ничек шулай яулый аладыр инде. Син табигатьтән килә идеңме, тел белә алаеңмы, җыр белә аладыр, моң белә аладыр. Караганнар инде. Вакыт булган. Ул турында мин вообще уйламадым, җырлаганда мин шул теге кыларга кушып. В принципе, конечно, без мужская теге ир табигаты шундай безнең. Конечно, без карыбыз, нинди кызлар бар, ким матуррак, ким акыллырак. Андар инде бераз лагач, менә ул ярату, любовь, ул не только кызларга, окружающая вообще природе. И он шулай барга тиеш. Бөтен кешеләргә, бөтен дөньяга ярату. Нигә һәр вакыт алсың гөл алсың, таңнарда нигәсың, һәр вакыт ямансың, сөйсән син әгәрдә, таң алтын мәгәре, таң алсың сасымың, мәхәббәт шатлыктан тыра. Я любовь скрывать не стану, в мыслях все одно и то же.
Нет на свете ничего дороже, быть хочу всегда с тобой. Сердцу нанесла ты рану, ты его и успокой. Тебе я, одной тебе я, и в сердце, и жизнь вручаю. От первой любви страдаю, в моей всей жизни цель к тебе одной. Мәселен, сіздің барлық жырғызын алсақ, барлық жырғызын сіздің репертуарда неше процентті махаббат тұрындасың? Ну, Русша барлығын алсақ. 99%. Бірнеше процент әнелер тұрында? Ну, ол тоже все равно махаббат. Ринат Ибрагимовның әнисе дә бик тә матур исем йөрткән. Асылбикә ханым бар назын, күңел җылысын биреп үстерә җыр сәнгатен үз иткән улына. Әллә нәкъ менә шушы асыл, затлы ханымнан күчкән микән Ринатның үзенә дә гасырларны таң калдырырлык затлылык. Тамашачларны янәшәдәге һәр кешене диярлек әсир итәрдәй нурлы, сөйкемле йөзләре, итәгатьле, мөлаим булу серләре. Бу кадәр көчле, ягымлы моңларны кайлардан алды икән әлеге, бары тик җыры белән генә дә күпләрне үз итәргә сәләтле егет. Бәрхетләргә тиң баритон тавыш иясе. Так искренно, так нежно, когда вам Бог любимой быть другим. Я вас любил, так искренно, так нежно, когда вам Бог любимой быть другим. Үткән гасырның 60-нчы еллары Ринат Ибрагимовка Казан авиация институты каршында эшләп килгән Big Band музыкаль төркеме һәм җырчы музыкант буларак Казан студентлары белән якыннан аралашу мөмкинлеге тудырган искиткеч күңелле вакытлар буларак якын. Ул чакларда әлеге музыкаль коллектив катнашындагы студентлар кичәләренә джаз тыңларга, биергә, шәһәрнең бар яшьләре җыела торган була. Ринат Ибрагимовны җырлаткан әлеге музыкаль төркемнең популярлыгы үскәннән үсә бара. Һәм нәтиҗәдә инде Big Bandта иҗат белән шөгыльләнүче студентлар институтта укуларын тәмамлау белән хуҗалары үзешчән коллективны Татарстан филармониясенә һәм илебез буйлап гастрольләр ясарга чакыра. Что ты спасешь меня? Казанның зур сәхнәләрендә үз урынын инде табарга өлгергән татар егете Ринат Ибрагимовның Сочи шәһәрендә уздырылган Красная гвоздика конкурсында катнашуы һәм анда җиңү яулавы аның биографиясендә популярлыкка этәргеч ясаган җитди бер адымнардан булып санала. Нәкъ менә әлеге конкурста ул танылган композитор Александра Пахмутова белән таныша. Әлеге ике талант иясенең җылы аралашуы инде озак еллар, бүгенгә тикле дәвам итә. Ул яратып башкарган, Рәсәй халкы гөрләтеп алкышлаган, хәзерсез ишетәчәк җыр да нәкъ менә Александра Пахмутова белән хезмәттәшлек, дуслык нәтиҗәсендә туган иҗат җимеше. Иҗатының шәшәк аткан чакларында Ринат Ибрагимов Мәскәүдә үзенең җыр театрын төзи. Әлеге иҗади коллективның күңелләрне дәртләндерердәй чыгышлары кызганычка каршы сакланмаган бүгенгә видеоязмаларда. Ә менә соңрак сәхнәләрне гөрләткәннәре бихисап. Ринат Ибрагимовның якындагы елларны үз эченә алган архивында. Красавиц видел я немало, и в журналах, и в кино, но ни одна из них не стала лучше, милой, все равно. И даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты. Хәзерге яшәү урыны Мәскәү булса да, гомеренең 50 елын, ярты гасыр дөньяви вакытны файдалы уздырган Казанны бик еш сагынып һәм һәр вакыт сокланып искә ала Ринат Ибрагимов.
Казанны бик сагынам, янда бит мин 50 ел тордым. Осмысленный теге бөтен вакыт анда Казанда булган бит. Анда бакчага йөрдем, мәктәпкә, консерватория, опера театры солист булып эшләдем, филармониядә эшләдем. Казаным, Казаным, җир йөзендә синнән матуррак шәһәрләр тубалар, мин беләм Рим, Парижларданы. Тик күңелем аларның берсенә генә дә алыштырма сине минем Казаным. Тик күңелем аларның берсенә генә дә алыштырма сине минем Казаным. Ул Казанны, Татарстанны чын күңелдән яраткан кебек, Казанда үз итә татарның талантлы улын. Бирдә яшәүче туганнары, якыннары, күп санлы яраткан тамашачысы, гап-гади һәм бик тә дәрәҗәле, аны хөрмәт иткән танышлары. Айрым тарихи бер казаныш, ул Ринат Ибрагимовның Казанның 1000 еллыгына махсус программа әзерләп, татарның баш каласында чыгыш ясавы. Гитарачы музыкант Татарстан егете Зафир Насибуллин һәм күп санлы йөрәкләрдә урын алырдай җырлар авторы Мирхади Разов белән хезмәттәшлек аның иҗатына яңа саф татарча сулыш бирә. Мондый чыгышлар Ринатның үзенә дә кабатланмас канәгатьләнү, горурлык хисе китерә. Татар иле бик безнең иле, бәкләр сөйгән мурза кызларын, 1000 еллыгы булган шау тарихыны, үткәннәрне данлы язмышларны искә төшермичә бер узмадым. Ә нинди генә телләрдә җырламый, моңланмый һәм моңаймый Ринат Ибрагимов. Аның репертуарында татарчадан кала рус, итальян, французча башкарылган җырлары да байтак. Гастрольләр белән бар дөньяны гизгән талантлы артистны җир шарының күп илләрендә беләләр. Итальяннар аны үзләренчә Ринатны дип йөртәләр, алманча немецларда һәм матурлыкны тумыштан туя белүче французларда исә Ринат исеме Рене буларак яңгырый икән. Әйдә Рене, сез дрәле бер французча, Сена елгаларындагы суларны тибрәтерлек, Парижларга, Эйфель манараларына барып ирешерлек итеп дигән минем мөрәҗәгатькә Ринат Ибрагимов салмак кына юк Альбер. Бу юлысы мин итальянча җырларга телим дип җавап кайтарды. Ranina mia son vantato, te lo dirò. Ora dove despeto con il grato più farmacio. Ora nel cento macio fuggi ti lascia stare. E non ti corra presto, non ti struggi a riguardare. Lesti, via pagansula, lesti, via pagansula, funicula, via pagansula, Италия 70-нче елларда, 80-нче елларда анда концерт белән булдым. Итальян телендә сөйләшә башладым, аңлана башладым. Француз теле. Француз телен мин белмим. Телне белсәң, конечно, яхшырак. Соңгы арада Ринат Ибрагимов алман, ягъни немец телендә аерым бер репертуар әзерләү белән мәшгуль. Германиягә гастрольләргә җыена. Яңа, әлеге ил тамашачысы өчен әзерләнгән махсус репертуарда Казан тамашачысына күптәннән таныш, башкалабыз Казанда иҗат ителгән безнең шәһәр җыры да бар. Алман телендә ул ничегрәк яңгырый? Тыңлыйбызмы? Чагыштырабызмы? Прекрасная осень и зима, и лето, и мы с тобой благодарим за это. Весну, в которой было столько света, что рассказать не хватит слов. Du warst erstaunt und du küsstest zärtlich. Ich war aus in dem Himmel plötzlich, wirklich. Die Jahre gingen, unsere Liebe blieb doch. Такое чудо, как любовь, мне хорошо с тобой. Ведь ты всегда везде одной тропой. Төрле телләрдә җыр башкаруны Ринат Ибрагимов инде үз һөнәрен өйрәнеп, укыган елларда ук яратып килсә, тулысы белән башка талантлы кешегә охшатып үзеңне күрсәтү сәләтен ул әле күптән түгел, точ тапшыруында ача алды. Зәңгәр экраннардагы,
Телевидениедагы тылсымлы үзгәрешләр талантлы шәхесне һич көтелмәгән яктан кызык итеп күрсәтү мөмкинлеге тудыра. Ничә ел элек билгеләп үтелгән 70 еллык юбилеена Ринат Ибрагимов үзен мемуарист язучы буларак та күрсәтте. Басма һәм үзе үк тавыш биргән аудио язма форматында дөнья күргән әлеге китап талантлы яраткан артистыбызның тормышы һәм иҗаты хакында тулы итеп мәгълүмат бирә. Тагы бу юбилей Мәскәүнең Кремль сараенда талантлы артистны яратып хөрмәт итүче бар тамашачысын бергә җыйган зур концерт белән истәлекле. Әлеге матур кичәдә сәхнә түрендә Ринат Ибрагимовның янәшәсендә күп санлы танылган иҗат коллективларын, популяр сәнгать әһелләрен күрергә мөмкин иде. Сегодня вместе с нами весь вечер специальный пограничный ансамбль ФСБ России, а также татарский государственный камерный хор Татарстана. Ринат Ибрагимовның бүгенге тормышында матур гаиләсе, сөйгән яраткан инде менә 14 ел бергә гомер иткән хатыны Светлана һәм аларның берсеннән-берсе ягымлы 4 балалары героебыз өчен өстәмә илһам чыганагы булып тора. Янәшәсендә баручы ислам дине дөрес юлдан атларга ярдәм итә үзенә. Күңелләргә, аныкына да, бүгенге тапшыру героен үз иткән тамашачыларныкына да аерым бер тынычлык һәм тулылык бирә. Ринат Ибрагимовның кабатланмас иҗатына сихри нурлар өсти. Талант иясенең үзенә көч, яшәешенә аерым бер фәлсәфи мәгънә бирә кебек. Кыл шәрифтә халык намаз укый, бу мәчеттә сафлык пөхтәлек. Монда күргән һәрбер мөселманга иман савап тора өстәлек. Кеше бүтән көн сайын Аллаһка рәхмәт итеп, рәхәт алырга тиеш менә бу тормыштан. Теләп иминлек. Бүгенге тапшырыны Ринат Ибрагимов төшергән Итальян контракты фильмын искә алып, контракт килешүләр хакында сөйләшүдән башлап җибәргән идек. Аңлашыла ки, мондый килешүләр җир шарында көн саен бик күп. Алар арасында кәгазьдә урын алганнары да. Каләмсез генә нибары дустана күз карашларында чагылыш тапканнары, я инде эшлекле кул кысучылар белән бекетелгәннәре дә бихисап булса кирәк. Ә менә яктылыкка омтылучы һәр акыллы зат чын кеше өчен иң мөһим килешү миңа калса ул үзеңнең эчке дөньяң белән уртак тел табып, шуңардан канәгатьләнү хисләрен кичереп, һәм әлеге кичерешләрне тыя белеп гомер итүдер. Ринат Ибрагимовның бу уңайдан күңеле тыныч. Ул үз-үзен таба, тирәнтен аңлый алган шәхес. Моңа өстәп чын иҗат кешесе буларак Ходай биргән күңелендәге җыры нурларын тамашачының директорларына үтеп керерлек итеп җиткерә белүче кабатланмас талантлы һәм булдыклы татар егете. Хөрмәткә лаеклы күркәм милләттәшебез. Җырлар өчен тудым дөньяга, җыр чакыра мине җиңүләргә, җыр чакыра яңы яшәргә. Җырлар моңнар дәшә матурлыкка, дәртле җырдан йөрәк яшәрә. Җыр чакыра мине җиңүләргә, җыр чакыра янып яшәргә. Җырлар моңнар дәшә матурлыкка, дәртле җырдан йөрәк яшәрә.